Xayrlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Başkırtıstan'da vakilligi hem Başkırtıstan Tatarlarının milli medeni avtonomiyası qanatасында шығып келуші İhlas Balqış tapşırığının яңа шығарылышын игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Бүген студиябызда күпләрегез яраткан җырчылар, шагу матур татар гаиләсе Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем. Xayrlı kişler исәнмесез? Assalamu alaykum, исәнмесез. Тапшыруыбызның башында ук сезнең Уфага бу юлы килүегезнең сәбәбен сөйләшеп үтигән. Безнең килүнең сәбәбе ул безнең минем беренче намазым проектының иң беренче очрашуы дип әйтегендә шушы мәҗлес дип тә әйтсәң була әле аны, чөнки без аны үткәрәбез Ихлас мәчетендә сөйләшеп инде алдан бик көттек инде без бу очрашуны һәм уфалылар да көтте, минем аудитория, аларның аудиториясы, без бүген кушылачакбыз, күрешәчәкбез, танышачакбыз. Ул очрашуның максаты нинди? Аның инде исеме әйтеп тора, үзеннән инде минем беренче намазым, кемнәр менә шушы юлда кемнәрнең бәлки ул укый да башлагандыр намазны, бәлки аның күп кенә сораулары тугандыр, кемдер гомумән әле менә беренче адымлар ясый шушы юлда. Аларга поддержка булу, күрсәтү, өйрәтү, сорауларына җавап кайтару һәм гомумән хатын-кызлар өчен шундый бер матур гына очрашу дип әйтегендә, күрешү. Бу проект безнең 2019 елда барлыкка килде. Ул гадәттә Казанда үтә, безнең айга бер тапкыр. Һәм безнең инде анда Салах мәчетенә теркәлгән ул очрашулар инде. Һәм мин әле периодически дип әйтегендә, без бүтән шәһәрләргә дә чыгып, менә шулай итәбез инде. Мәсәлән, Татарстанда инде без Әлмәттә дә булдык, Азнакай шәһәрендә дә булдык, Сабада, Лаешта, менә Хәйшалда да ясарга исәп, һәм менә беренче тапкыр Башкортстанда Уфада ясыйбыз инде. Күп сораулар буенча шулай ук. Аңлашылды. Менә минем беренче намазым. Бу чынлап та бүгенге көндә Башкортстанда дин мәсьәләсе ул дөресен әйтергә кирәк, Татарстанга караганда бераз йомшаграк. Менә шулай дип сөйлиләр шулай. Чынлап та йомшаграк һәм мин сезнең белән очрашыр алдыннан махсус белештем, Башкортстанда мондый проектлар бармы, юкмы дип. Минем беренче намазым. Әлбәттә инде һәр мәчеттә барыбер ничек кенә булса да халыкны намазга бастыру өстендә эшләр алып барыла. Һәм белүемчә бер блогер кызда Уфадагы бер мәчеттә шулай ук ниндидер көн дәвамында үтә торган проект алып бара ди. Тик сезнең проект, аның форматы бераз башкачарак. Башкачарак. Шуннан соң тагын шушы проектка килгәндә тирәнрәк кагылып үтик әле. Мөгаен безнең тамашачыларыбызның да конкрет сезнең проектка карашларын ачып, сезнең проект ничкәлекләре белән таныштырып, сезне ничек чакырырга мөмкин? Бу чараларда ничек менә сезне ничек җәлеп итәргә мөмкин бу чараларда? Аңлашылды. Безгә дә бик кызык менә бу обратная связь дип әйтәбез без. Бәлки ниндидер тәкъдимләр булыр шулай ук. Программа буенча ничек безнең бара? Ул әлбәттә танышу, шушы проект белән таныштыру. Аның әзрәк тарихы бар бит инде, ничек үтә ул, и что из себя представляет Рушайтмышли. Аннан соң инде вәгазь. Безнең һәрбер очрашуда, мәсәлән, менә Казанда, әле монда беренче тапкыр бит. Казанда һәр очрашуда төрле тема алына. Мәсәлән, киләсе тема ул әлбәттә Рамадан ае килеп җитә бит инде, ураза тотачакбыз. Менә шул темага багышланган. Нәрсә ул, бәлки кемдер әле беренче тапкыр ураза тотадыр, менә аңлатыбрак иттереп инде аның мәгънәсен, аның нигъмәтен, нәрсәгә кирәк ул безгә. Менә шулай инде вәгазьләнү иң беренче. Аннан соң китә өлеш дөрес иттереп тәһарәт алу. Ничек тәһарәт алабыз? Ул бит иратларның һәм хатын-кызларның тәһарәт алуда һәм намаз укуда әз генә аерылып тора бит инде. Шуңа менә шу детальләрне нитү инде сөйләү, ничек алабыз? Без инде хәтта аны монда андый мөмкинлек булыр микән әле белмим, менә беренче тапкыр бит. Дигәндә Казанда инде без менә шу хатын-кызлар бүлмәсенә кереп, прям менә практикада сулар белән, ниләр белән кешегә инде менә исендә калсын дип өйрәтәбез инде. Һәм аннан соң күчәбез шушы 2 рәкъәгать иртәнге намазны күрсәтәбез. Менә ниләр белән, нәрсә дип атала инде ул, хәрәкәтләр белән аңлатабыз, нәрсә ул сәҗдә. Кемдер бит әле белми андый терминнарны бит инде, сәҗдә кылу, анда рәкъәгать нәрсә икәнен белми бит инде. Менә шундый аңлатыбрак иттереп инде һәм шушы күнегүләрне күрсәтеп
аларның сораулары туса инде ул вакытта аларга җавап биреп, ни өчен менә шулай утырабыз, ни өчен былай борылабыз дигәндә инде ничек куллар тиергә тиеш, ничек менә башлар тиергә тиеш идәнгә. Менә шулай берләрне бу инде икенче өлеш. Аннан соң өченче өлеш шулай ук төрлечә була ул безне, яисә без нидер бәлки ифтар үткәрәбездер шундый индеме, ул бит ифтар бит әле ураз аенда гына бара торган әйбер түгел, ул әле атна уртасында да тотып була аларны инде. Шулай чәй ичү, нитү, танышу шулай инде. Яисә, мәсәлән, бүген мин Уфада үткәрәчәкмен мастер-класс. Мастер-класс нәрсә буенча? Яулык бәйләү буенча инде хатын-кызларга. Минемчә инде ул бик кызык һәм актуаль. Чөнки опять-таки хатын-кызлар бит инде образларын үзгәртәләр намазга басканда. Ул яулык бит инде тоже бик больная тема дип әйтегендә. Чөнки күбесенә бик авыр мондый светский образдан мөселман образына күчү бит инде. Ул кием дисеңме, каян алырга ул күлмәкләрне, ничек булырга тиеш ул, ничек дөрес булырга тиеш, ул яулыкны ничек дөрес иттереп бәйләргә, ничек аны матур иттереп бәйләргә, ничек башларга. Менә шу мастер-класс мин аларга булышам инде. Ничек бәйләргә мөмкин баштарак, аннан соң ничек, тегеләй ничек күрсәтеп, менә образларны ничек матур. Һәм бүген менә шул мастер-класс булачак инде. Менә төрлечә. Һәм инде соңыннан әлбәттә без ясадык шулай ук чәй ичү. Әлбәттә без анда бәлки якынрак танышырбыз, кемнәр каян килгән, каян ишеткән, нинди ният белән килгән, нәрсә аны борчыган. Шулай кызык инде, анда төрле шәхесләр дә була, шундый төрле профессиядан бит инде алар. Безгә үзебезгә дә бик кызык инде. Менә шулайрак. Беләсезме, Гүзәл, менә сез шулкадәр матур дип сөйләдегез намаз турында, беренче тапкыр кешеләргә ничек шулкадәр яхшы һәм кирәкле проект бу. Чынлыкта, минем шулай да тагын бер сорау бирәсем килә сезгә. Салават та, Гүзәлем дә без сезгә өйрәнгәнбез популяр җырчылар буларак, шундый чагу клиплар чыгаручы шәхесләр буларак. Һәм әлбәттә ничек килеп чыкты Салаватның брендка әйләнгән Салават Минихановның һәм Гүзәлемнең намазга басулары һәм дин юлына кирип китүләре ничек килеп чыкты? Бу безнең иң беренче дингә килде, безнең гаиләдә дип әйтәм инде. Иң беренче килде Салават. Мин инде 1-2 ел дәвамында аны күзәтеп бардым дисәң була инде, чөнки минем үземә дә ул бик шаккаттыргыч яңалык булды, чөнки Салават ул аның бары тартымлары, ул һәрвакыт уразасын да тота иде. Без менә таныш булган вакытта да дуңгыз итен бер кашан да ашамый иде. Теге менә кафеларда туктаганда була бит, юлда менә шулай теге ашый торган моментлар инде, гомумән кафеда утырганда. Һәм менә кайбер дугаларын да белә иде инде. Миндә ул ниләр бик юк иде әле инде. Һәм минем өчен бик яңалык инде, үзем өчен дә. Мәйтәм, син шуннан да 5 тапкыр намаз укыячаксың. Мәйтәм, аның 5-сен дә бит мәйтәм вакытында укырга кирәк. Һәм укый башлагансың икән, мәйтәм, ул бит зур җаваплылык. Аны мәйтәм кире укысы килмәй икән әле дип теге ташлап булмый. Мәйтәм, башлагансың икән, инде төпле аяк белән мәйтәм башларга кирәк. Мин ни дип теге әзер дип, уверенна шулай. Мине бик сокландырды инде. Аның ул 2 ел дәвамында үзгәрүе яхшы якка әлбәттә. Һәм менә бу приоритет дигән әйберләр бар бит инде. Мине бик нык сокландырды һәм ничектер вдохновила дип әйтим, мине канатландырды. Шул вакытта минем әтием дә диндә иде. Алар икесе мине шулай вәгазьләп. Берсе дә өндәмәде, берсе дә мине рушайтмышлы заставлять итмәде. Менә мин намаз укыйм, син дә яулык бәйлә дип инде. Бер кашан да андай әйбер булмады. Диндә гомумән бит инде ул теге заставлять итү мәҗбүри. Һәм берсендә иртәнге намазда, мин инде иртәнге намазга әзерләнәм, карасам Гүзәлдә уянган тегендә өстә нәрсәдер эшләп йөри, раз. И берсендә киенгән бу яулыклар бәйләгән бу. Мәйтәм, син нәрсә эшлисең? Мин дә синең белән намаз укыйм ди. Менә шунда хәтерлим, бу көнне мин намаз укыйм, иртәнге намазны укыйбыз бергә. Үзем җылыйм, күздән яшь бара, ул бит шундый ни рәхәт. Менә шулай җәмәгать белән, хатының белән бергәләшеп, шулай намаз укылар. Нашы мизгелне мин әле ни һаман да истә тотам. Хәтерлим. Ул вакытта инде мин теге яттан белмим, распечатывать итеп, инде ниләргә кагаз битләренә зур иттереп, инде байтырып, намазлык тирәли байтырып тизеп куеп, үзем укыйм, үзем нидәм, менә шул движенияларны ясап инде өйрәнгән булам инде. Һәм шулай әкрен-әкрен кирип киттем. Башта иртәнге намазларны укыдым, менә шулай салат белән. Аннан соң инде көндезгесен
теге бөтенсен 5-сенә дә күчтем инде әкрен-әкрен. Вот шулай. Аңлашылды. Инде эстрададан чынлап та менә эстрада кешесен намазга басу үзе бер ничек әйтим инде сәер дисәң дөрес түгел. Әйе. Кызыклы фактор. Шуңа күрә шулай да тамашачыларыбызга берничә минутлык кына музыкаль пауза эшләп нинди җыр тәкъдим итәбез. Менә безнең яңа кына чыккан клипбыз, ул Әнием дигән бик матур җыр, бик матур клип. Менә шуны карап китик әле. Yaşтай көләм, син елмайганда, күңелем елмая, син моңайганда, җаным моңая. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Biz сөйләшүебезгә, әңгәмәбезгә кире кайтып дәвам итик. Менә татар эстрадасы турында әйтеп киттегез бит. Безнең гомумән минем менә коллегалар арасында бик күп җырчылар, алар намаз укучылар, хәтта безнең кызлар арасында да намаз укучылар бар. Юллыкларын бәйләмәсәләр дә, без алар беләбез, алар 5 тапкыр намаз укый
Һәм инде без инде менә ифтарларда, Рамадан айларында инде бергәләшеп, менә шу җыелышабыз, бик рәхәт аралашабыз, күпләребез намазда. Хәтта концерт барышында менә гримеркаларда без киенеп чишенәбез, бит инде була шундый моментлар. Теге гримерканы ишеген ачасың, анда иратлар гримеркасында тезелеп басканнар һәм теге җәмәгать белән намаз укыйлар инде. Шундый күренешләр бездә бик Һәм әле еш. тагын бер әйберне әйтеп китәсем килә. Менә Салават Закич ул нине кертеп җибәрде. Ул аена бер тапкыр диекме шундый ашлар үткәрә инде, шунда бүтән намаз укучы артистларны, коллегаларны җыеп инде безнең мәрхүм булган инде артистларыбызга Коръән ашу үткәрә инде. Менә аны тагын Салават Закичтан тыш тагын икенче җырчыларда бу идеяны күтәреп алып инде менә шулай үткәрәбез. Шуңа күрә без үзебезнең коллегаларыбызны да искә алып аларга дугалар кылабыз, Коръән укыйбыз. Һәм тагын минем сезгә әзерләгән сорауларымның берсе бар. Белүемчә сез белүемчә түгел инде, мин гомумән сезнең үзегезнең клиентыгыз дишегән мөмкин. Сезнең Уфа шәһәрендә дә шулай ук үзегезнең кибетләрегез бар. Сез яулыклар белән шөгыльләнәсез. Шулай бит миндәге бүгенге яулыкта сезнең кибеттән алынган, һәр вакыт яратып йөрим. Шуңа күрә менә ничек бу, ничек әйтим, эстрада кешеләре бизнеска кирип киттегез. Шуның турында да берничә сүз әйтсәгез. Әйе, чыннан да безне әле Уфа шушы эш буенча да безне берләштереп тора. Чөнки безнең Уфада инде ике кибетебез эшләп килә. Әле Алла бирсә, киләчәктә әле без ничек киңәербез дип әйтәбез. Инде шундый планнар, шундый хыяллар белән яшибез әлбәттә. Һәм моңарга ничек килеп кирдек? Ул менә шушы әйттем бит инде. Мин дә үзгәрдем, мин дә намазга бастым дигәндә инде. Һәм ул шундый вакытка туры килгән иде. Ураза айы как раз менә инде. Һәм гомумән идеясы ничек килеп кирде? Мин бит инде образны үзгәртә башладым сәхнәдә. Тюрбан белән чыктым. Һәм инде күбесе мин әле анда намаз укымасам да, күбесе уйлады мин намазда дип. Һәм шундый нык шатландылар инде салаватка кушылганыма. Һәм алар менә шу минем аудитория дип әйтгәндә соцсеть шелтәрләрендә бик нык канатландырдылар, поддержать иттеләр инде. Һәм һәр вакыт мине күзәтеп бардылар. Ничек мин тоже бит инде үзгәрәм, ул образлар, ничек хатын-кыз киемнәре үзгәрә. Ул бит инде барыбер диндә булгач, теге тыйнаграк киенә башлыйсың, монсында ничек чыгар микән дип. Һәм мин бит инде һәр вакыт я тюрбан, я нәрсә шулай бәйләп чыгам да, һәр вакыт миңа шундый сораулар килә иде. Сез бу яулыкларны каян аласыз, шундый матурны? Ничек сез аны бәйлисез, шулай интересно дип инде. Һәм мин бер вакыт шулай куя башладым инде. Монсын бу кибеттән алдым, монсын монда барып карый аласыз. Монсын менә шулай бәйләдем дип мастер-класслар ясап, шул теге соцсетьтә карыйсың статистикаларны, шундый күп саклаулар, менә бу флажочклар бар бит инде анда. Шул хәтле зур охватлар, мен әйтәм, карале ничек актуальный икән бу. Һәм әлбәттә инде без Салават белән шулай фикерләрне бүлешеп инде ул миңа әйтә, бәлки син үзең тәкъдим итә башларсың ди ул яулыкларны. Нишләп син һаман кешене кибеткә җибәрәсең дип инде, теге бүтәннәргә. Шулай итеп без эшләп карадык интернет ниендә генә, онлайн дип әйтгәндә сатып карадык инде шулай ураза аенда бу. Үзебез принимать итәбез заказларны, үзем упаковать итеп, күбрәк булды ул шит Казаннан шит ниләр, районнан инде заказ бирделәр. Һәм бер көндә без ничә бер 100 яулык бар безнең. Һәм бер көн эчендә без ул яулыкларны сатып бетердек дисәң була инде. Һәм яулыклар юк бит инде. Сорыйлар да сорыйлар. Менә шулай спрос буенча дип әйтим инде, шулай килгән тарих инде ул. Башта безгә помещение кирәк булды, чөнки без үзебез аны уже алып бара алмыйдык, нидер кешене утыртасы идек. Бәләкәй генә помещение алдык, ул инде как самовывоз сыманрак кеше килә дә үзе алып китә. Аннан соң сорый башладылар, берәр җайлырак җирдә ачыгыз әле, кеше йөри торган җирдәрәк дип инде шунда безнең иң беренче Казаныбызда зур сәүдә үзәгендә ачылды. Ул моментлар әле аерым бер тарих, ул сәүдә үзәкләренә бит кирергә бик авыр. Һәм без анда шундый презентациялар әзерләп инде шулай килеп кирдек. Анда да китте бу эш, әлхәмдүлилләх. Һәм шулай әкрен-әкрен безнең точкалар ачыла башлады. Кайсы шәһәрдә сорыйлар, шунда ачабыз. Һәм инде Уфада да бик күп сорадылар, шуңа күрә Уфада да ачырга булдык.
Менә шулай әлхәмдүлилlah эшләп киләләр, бик уңышлы һәм без бик шат кына аның өчен. Һәм әйтәм бит инде, хыяллар зурдан, Алла бирсә, ул продукт актуаль булсын, хатын-кызларыбыз матур булсын, дингә күбесе килсен. Безнең гомумән ул бөтен хатын-кызлар өчен дә, теге диндә булган хатын-кызлар өчен генә түгел. Ул яулык бит инде, ул бөтен милләттә булган аксессуар, бөтен намазда түгелме, бик матур әйбер бит инде ул образда. Аны муенга тагасың, башындамы, сумканы бизисеңме, в общем, барлык хатын-кызлар өчен. Мин сезнең гаиләнең бер клибын бик карарга яратам. Минем балаларым да йыгылып китеп шушы клипны карыйлар һәм башка татар эстрадасында башка нәрсә карамасалар да баса әле дигән клибыгызны бик яратабыз. Бик уңышлы. Шуны тамашачыларга тәкъдим итегез. Kızım, bu sandıkını bir kaçan aşağı görme. Niye? Açsan bitti baş kızım, bitti. Bitti baş. Abi ne oldu bu? Oğlunun laganeti koptu bit. Abi ya şu takı lagnet. Tatarca iğrenecek gerek. Yalan ayak. Bir şum tutmun da benim o ya. Dertli kilerge iyerip eydele bir basalle. Hey hey hey. Bu şartlıklı minutlarının sungusu bulmasalle. Hey hey hey. Basalle basalle, tüper tüper basalle. Mahtur basuların ölen kunellerde aşale. Basalle basalle, kara ele atına. Ayakların iriksizden sinagına tartılar. Abi bunu nişik jingip bulasın. Biyip. Benim bit ayaklarım biyi bilmeyi. Kungulun bile biye var. Yaşacağım varsan beni bilmezsin bunu. Aklı sitsa kulmagimde kiyermen digen idi. Hey hey hey. Musib buyga jidu bilen kiyermen digen idi. Hey hey hey. Basalle basalle, tüper tüper basalle. Matur basıların bilen kunellerde aşalle. Basalle basalle, kara ele artına. Ayakların iriksizden sinalına tartılar. Tüm bıyıklı kul boyunda sandıgaçlı tallar var. Hey hey hey. Sine kurmegen kaygıdan öyle yazgan tallar var. Hey hey hey. Basalle basalle, tüper tüper basalle. Mahtur basuların ölen kunellerde aşale. Basalle basalle, kara ele atına. Ayakların iriksizler sinagına tartılar. Bazarlarga barayım miken, hırmeler alayım miken. Hey hey hey. Sinagına yarayım miken, yalnızım kalayım miken. Hey hey hey. Basalle basalle, tüper tüper basalle. Mahtur basıların bilen kunellerde aşalle. Basalle basalle, kara ele atına. Ayakların iriksizden sinagına tartılar.
Basalle basalle tıkır tıkır basalle Mahtur basılarım ölen künellerle aşale Basalle basalle kara ele attılar Ayaklarım iriksizler simağına taktılar Инде шушы күңелле җырдан соң, күңелле клиптан соң мин сезгә бераз провокационрак сорау бирәсем килә. Ишетүемчә, дөрес микән, түгел микән, менә безнең Башкортстан тамашачыларына да шуны әйтсәгезче, сез татар эстрадасыннан китергә йөри дигән сүзләр дә таралган. Шул сүзгә ничек ул Кем аны әйтте? Түгел белмим. Кем сезгә әйтте? Би аның хуҗасы белән йөрми шул сүзләр. Бу мәгълүмат сезгә каян килеп җиткәндер, мин аптырадым. Ләкин чыннан да безнең планнарыбызда теге иҗатны калдыру түгел инде, менә әзрәк кенә теге мөнәҗәтләргә күчеп, матур итеп нашы форматта эшләү. Мөнәҗәтләр форматы гомумән татар эстрадасында бүгенге көндә ул популярмы, бармы? Ул популяр түгел, ләкин алар бар. Менә нәкъ яхшы сорау бирдегез. Мөнәҗәтләрне шулай ук уйлап һәм әзерләнеп яздырырга кирәк, һәм тәкъдим итәргә кирәк. Чөнки күбесенчә без телибез яшьләр тыңласын дип. Теге олы кешеләр генә түгел. Олы кешеләр инде алар булай да вәгазьләнгән һәм ул мөнәҗәтләрне инде аңлыйлар дип әйтик инде. Ә менә яшьләргә барып җитәрлек һәм ниндидер бер гади телдә һәм кызыксындырып аларны шушы матур динебезгә чакыру, ул менә шушы форматны уйлап эшләргә кирәк. Ну, менә нигә килгәндә инде әйтик, соцчелтәрләрдә теге видео яздырганда, без кайбер менә шу мөнәҗәтләр белән, шу ниндидер нашитлар белән кулланабыз инде, әйбет. Һәм алар шул хәтле менә нәрсә дим инде теге Кос юннары диләр бит. Мурашкалар китә инде. Менә хәтта шуны тыңлыйсың, син аны аңламыйсың, әйбет ул теге яисә гарәпчә, әйбет яисә инглизчә. Но барбер да ул шулай теге күңелгә үтеп керә. Кара әле менә шундый форматны да эшләргә иде. Чөнки безнең татарча ул татарча, ләкин менә шулай матур итеп кертеп җибәреп булса, димәк без Дөрес юлда. Шәп юнәлеш бит бу. Чынлап та сез дөрес әйтәсез. Һәм чит ил татарлары мәсәлән инде үзләренең телләрен, бәлки хәтта диннәрен оныткан кешеләр дә шушы сез әйтәсез бит, чынлап та бала ничек күңелдәгесен уятып, ул чынлап та халыкны дингә һәм телгә кире тартырга мөмкин. Әйе, шулай. Чөнки беләсезме, хәзер нинди вакыт? Безнең мәсәлән әти-әниләр яшәгән шундый вакытта, ул инде әлбәттә политика белән дә бәйле. Ул вакытта бик татарча сөйләшергә дә алар курыкканнар. Нинди анда инде дин турында, намаз уку турында ни барсын инде, әйме? Сөйләшү барсын. Хәзерге вакытта без шундый иркен рамкаларда дип әйтик инде, динебезне бер кемнән дә качырмыйбыз. Һәрбер дәүләттә үзенең дине һәм аны дөресен әйткәндә приветствовать кына әйтәләр инде. Һәм хәзер шундый зур мөмкинчелекләр, шундый менә чаралар үткәрә алабыз. Менә шул ук минем беренче намазым дигән проектлар, мәчетләргә, пожалуйста, ишекләре ачык, кирегез, өйрәнегез намазны. Һәм шул ук менә иҗатка килгәндә дә почему бы и нет? Без алып теге дәгъват формасында шулай кешегә тәкъдим итәсебез килә инде. Ул икенчерәк формат була инде, эстрада форматы түгел, теге тиз ритмда да түгел бәлки. Ну, матур булырга тиеш. Сез тотынсаңыз булдырасыз. Алла бирсә иншалла. Алла бирсә, Алла теләсә. Һәм минем сезгә соңгы сорауым, мин бу сорауны бүген бирмичә кала алмыйм. Гомумән сез ир һәм хатын арасындагы мөнәсәбәтләр ягыннан да, гаилә ягыннан да, татар гаиләсе, дини гаилә булу ягыннан да күпләр өчен үрнәк булып торасыз. Һәм соклану хисе уятасыз еш кына. Бәлки безнең тамашачыларыбызга гаилә җылылыгын саклау өчен һәм гомумән шушындый җылы, яхшы мөнәсәбәтләр булдыру өчен нинди сезнең серләрегез, бәлки тамашачыларыбызга әйтеп үтерсез?
безнең инде гомумән татар эстрадабызда бик күп иҗади гаиләләр һәм инде аларның күбесенең менә шу җырлары да шундый тәрбия әйе мәгънәле туган якка мәхәббәт, әти әнигә шундый чиста соф мәхәббәт. Хәтта берсендә Гүзәл Уразның интервьюсын караган идем. Анда да нишләп менә безнең татар эстрадасында менә чит ил эстрадасы сыман түгел. Шунда да Гүзәл Ураз әйтте, без ул хәтле теге төшә алмыйбыз әйбәт, чөнки анда түбән төшә алмыйбыз. Безнең соф чиста эстрадабыз гомумән инде татар эстрадабыз безнең соф чиста матур шундый җырлар белән, мәгънәле җырлар белән. Ә инде серләргә килгәндә, белмим, мин инде теге минем опыт әллә ни зур түгел. Без Гүзәл белән шул ничә 9 ел гына яшибез инде. Мин интуитив рәвештә генә әйтә алам, ничек ират үзен гаиләдә тотырга тиеш, ират гаиләдә ират булырга тиеш. Ләкин хатын-кызның настроениесе булмаган вакытта, миңа калса ул вакытта хатын-кызга лучше тимәскә, чөнки анда хатын-кыз кабынып китсә, аны туктатып булмый. Менә шуңа күрә әзрәк тынычлансын, аннары инде үзеңнең фикереңне җитәргә мөмкин. Гомумән безнең диндә дә ул өйрәткән бит инде, аңлаткан гаиләдә бош ир һәм инде Гүзәл, син дәвам ит, ничек син менә аңлыйсың? Мин ничек гаиләдә үземне тотам? Мин инде безгә пример ул безнең әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз. Минем әти-әниләрем дә Аллага шөкер бер кашан да күрмәдем аларны кычкырышып, нәрсәдер анда балалар алдында нәрсәдер спорлашып, кычкырып сөйләшеп, бер-берсен тиге оскорблять итеп, тиге әллә нинди начар сүзләр әйткән бер кашан да хәтерләмим. Һәр вакыт әти матур сүзләр белән матурым дип эндәшеп, әнигә иртән әле иртәнге ашлар әзерләп, әйдәгез кызларым торыгыз дип, шундый менә позитив формада иртәбез һәр вакыт шундый позитив кәефтә безне там мәктәпкә язаталар, там яисә садикка илтәләр. Һәм алар безгә әлбәттә үрнәк. Безнең әби-бабаларыбыз да, аның әти-әниләре дә гомер буе тырышып, балалары өчен, үзләре өчен без аларга карап үскәнбез. Әлбәттә безнең гаиләдә нәкъ шундый ук мөнәсәбәтләр. Ул бит инде шулай һәр вакыт килә, тәрбиядән килә бит инде. Һәм әлбәттә менә ул әйткәнчә шулай ук безнең гаиләдә баш ул ират. Һәм гомумән әйтәсем килә безнең гаилә турында түгел, гомумән хатын-кыз күбрәк акча эшли икән, мәсәлән, статус буенча, теге должности буенча зуррак икән иреннән, ул барыбер гаилә эшендә үзен алай тотырга тиеш түгел хатын-кыз. Ул аны барыбер ир иттереп һәм аның сүзенә игътибар итеп, аныңча нитеп инде, әйе, направлять можно инде безнең хатын-кызлар умеют это делать. Җайлап, әйтәмитереп, ашатып, бәлки шулай эшләрбез дип. В общем, булай инде ират сизергә тиеш, аның гаиләдә баш булуын һәм аның сүзенә игътибар итүен, аның сүзе соңгы булуын, шуны сизеп яшәргә тиеш. Шулай булганда гына ир һәм хатын бәхетле яши ала һәм аларның балалары да әлбәттә шундый яхшы атмосфера дип әйтик мин дәйме, яхшы тәрбиядә, яхшы атмосферада үсәләр инде. Шулай дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, ис китмәле гүзәл пар Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем белән интервьюны сез дә яратып карагансыздыр дип ышанасым килә. Һәрхәлдә мин үзем бу әңгәмәдән бер рәхәтлек алдым. Һәм сез искә алгансыздыр, кешеләр ниндиләре була. Шулай бит, төрле яклап талантлы, уңган булганнар була. Һәм без бүген шушындый парны күзәттек сезнең белән. Кадерле дуслар, инде сезгә дә киләчәктә бер-берегезгә игътибарлы булып, гаиләгездә яшьләр киңәш иткәнчә җылылыкны саклап, бер-берегезгә хөрмәтле булып яшәүгезне теләп калабыз. Киләсе очрашканга кадәр сау булыгыз.